Саламатсыз исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыру. Сине нәрсә бәхетле итә, шуның турында уйлай. Сиңа нәрсә ошый, шуның белән шөгыльлән. Сине кайда көтәләр, шунда бар. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Барасы юлларыгыз җиңел, көннәрегез уңышлы гына булсын. Иртәгәдән инде чыпчынлап җәйгә аяк басабыз. Шуңа күрә хәерле ел фасыллары килсен, исән-имин булып дип тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Нурлат районы Киклавылында туып шушында яшәдек. Шунда үстек, Шушында яшәдек, шунда эшләдек, шунда картайдык. 80-не тутырдык, 80 яшендәбез хәзер. Нурлат районы Киекле авылы тарихы белән танышырбыз. Инде без сезгә күркәдән кайнатма әзерләү серләрен сөйләячәкбез диде Рүзилә ханым. Әйдәгез иң башта сезнең белән танышып китик әле. Хатын-кызлар сәламәтлегенә гыта көнегү ул күбәләк дип атала. Аның өчен без утырабыз, табаннарны бер-берсенә якын китерәбез һәм 15 мәртәбә шундый көнегү ясыйбыз. Туган җир, туган авыл, йөрәккә нинди якын һәм кадерле бу сүзләр. Безнең һәрберебезнең дә газиз туган йорты нигезе, без урнашкан туган авылы бар. Һәр авылның үзенә генә хас, кабатланмас, истә кала торган урыннары күп. Урманнары, чишмәләре, болыннары. Нурлат районы Киекле авылында да шундый урыннар җитәрлек. Гомумән тулаем алганда Нурлат ягы ул бай тарихлы, бик күптәнге борынгы җирләр. Кая гына барсаң да татар җире, татар язмышы. Куе урманлыкта бихисап хайваннар яшәгәнгә, төрледән-төрле үсемлекләр, агачлар үскәнгә, әлеге җирлеккә борынгы бабалар Киекле дип атама бирәләр. Әйе, Нурлат районында урнашкан Киекле авылының 1000 еллык тарихы бар. Ул авылда яшәгәннәр суаслар белән мишәрләр. Суас бит инде ул булган су кешесе дигән сүз, ас кеше дигән сүз. Мишәр ул урман кешесе, агач кешесе дигән сүз. Шулай итеп, төрки халыклар бергә шунда яшәгәннәр. Алар инде табынганнар Тәңрегә барсы да. Аннан 1570 елларда шукындыру кичәйгәч, беренчедән, икенчедән инде Олы Ширмшән елгасының су кимегәч, суга җиргә җырат булгачтан 4 авылга бүленеп, 2 Шугаш авылы, Багдашкины белән Андреевка һәм төп Киекле монда күчкән. Бу авылдан инде аерылып чыккан Кизләү авылы. Аны инде шул 30 имәне заманында кеше авыл дип атаганнар. Зур авылдан аерылып чыккан кичкенә авыл булган инде ул. Хәзер менә шушы 1570 елдан авыл монда инде. Менә бу зыярат, безнең каршыда зыярат бар. Ул шушы вакытта төшкән 450 еллар тирәсендә зыярат. Аннарысын 1850 еллар тирәсендә монда күчереп утыртканнар. Монда яшәгән халык ясаклы татарлар булган, документта шулай ул. 1850 еллар тирәсендә урыс дәүләте күчереп утырткан монда тагын служивый татарларны. Безнең революция кадәр 4 мәчет булган. 4 мәчетле ул, зур авыл булган. 1920 елда авылда 560 хуҗалык булган, 4200-гә якын кеше булган. Авылның тарихы турында Нәбиулла Абдуллин китапта бастырып чыгара. Менә аның берсе авыл тарихы турында 1000 яшәр Киекле китабы булды. Аннары икенчесе мәктәп турында Мәгърифәт нуры ингән дигән икенчесе мәктәп тарихы турында булды. Һәм колхоз тарихы турында җире барның җиме бар дигән шушындый кичкенә генә китаплар чыгардык. Аннан соң инде мөмкинлек туры килде дә, шулай итеп мин буларны барсын бергә җыеп, бу 1000 яшәр Киекленең икенче басмасын ясадым, тулысынча тутырып ясадым, тагын материаллар туплап ясадым, шулай итеп. Беренче җимешләрен ул үз көче белән эшләсә, соңыннан әлеге авылда туып үскән. Хәзерге вакытта дәүләт эшендә хезмәт куючы кешеләр булышлыгы белән Киекле авылына багышланган тагын берничә китап басыла. Монда инде барсы да җыелды, менә шуларның барсына киттем, тагын плюс монда бик күп тарихи материаллар, кешеләр турындагы материаллар, шулай итеп бик матур итеп 1000 экземпляр ясап бу китапны чыгардык. Аннан инде 2008-дә эшли башлагачтан мин инде складка кергән идем. Анда 1976 елда безнең авылда музей төзи башлаганнар иде. Авыл музее турында, авыл музейен. Менә шуның кайбер элементлары килеп чыкты. Инде мәтәм бу була булырга тиеш түгел. Музейны ясыйк, пока хәлдән килгәндә, пока әле авылда материаллар бар.
Hem muzeyinin indi işlengen iş bu yolda жоғалмасын için. Kim nestek getirgen, nindi material ol, nestek atnasitsite, hem nindi ehemmiyeti var anın. Bana şunu kitap yasap çıkardık ki ana zariye bilen çıkardık ki Kiyikli Mektebi muzeyi degen. Muzey яш булуына карамастан бик бай һәм эчтәлекле. Һәр экспонатны музей хезмәткәрләре күз карасыдай саклап тора. Безнең инде музей менә 2008 елда без музейга нигез сала башладык. Менә әкрен-генә инде экспонатларны җыя башладык. Экспонатларны җыюда инде безгә бөтен мәктәп укучылары, укытучылар, шулай әти-әниләр, авыл халкы бик күп ярдәм иттеләр. Менә кемдән инде сакланып калган үзләрендә истәлекле әйберләре бар инде, менә бөтенсен безгә китерделәр. Һәм без аларның һәрбер экспонатны инде берәмтекләп журналга теркәп бардык. 2010 елда бит инде без алдык мәктәп музее дигән свидетельство. Безнең мәктәпкәрдә шушы республика музейларының реестрына менә быел инде документ ясарга бирдек. Федеральный реестр музейлар реестрына кертергә дигән теләгебез бар инде, хыялыбыз бар. Һәр авыл да тарихи китаплары белән мактана алмый шул. Телдә йөрсә дә, кулъязмада истәлекләр булмавы да ихтимал. Әмма Киекле авылының бай тарихи китап битләрендә уелып калган. Үсеп килүче буын аны өйрәнер һәм дәвам итәр дип ышанып калабыз. Өлкән буын үз чиратында авылның үзгәрүен, төзекләнүен күреп шатлана һәм әлеге җирлектә туып үсүе белән горурланып яши. Нырлат районы Киекле авылында туып шушында яшәдек. Шунда үстек, Шушында шунда яшәдек, шунда эшләдек, шунда картайдык. 80-не тутырдык, 80 яшендә без хәзер. Үзгәрдеме сез тора бара? Үзгәрде. Авыл үзгәрде. Инде безнең вакытта чабата заманы түгел, кызым. Мин Дояркада да эшләдем, Пурда да эшләдем. 40 ел стажым минем, 42 ел. 5 бала үстердем, 4 малайны өрмәгә заттым, каршы алдым, Аллага шөкер. Депутат булып тордым 4 ел. Авыл советы, район советы депутаты булып тордым. Авылыбызны яратасыз, моннан китәсе килгән булдымы? Юк. Бер көй Бик яраттык авылыбызны. Әйе, юк кызым. Халык медицинасында әрекмән яфраклары, ырлыклары һәм тамырларының бик тә шифалы булуы мәгълүм. Үсемлекнең яфраклары аскорбин кислотасы, каротин, рутин, эфир майларына бик бай. Дөрестән дә шулай без аны шүп үләне дип кенә кабул итәбез, әйме, кисәбездә атабыз, турыйбызда атабыз. Баксаң күрсәң, шундый илләр бар, аларны махсус ул илләрдә культуралы үсемлек буларак игәләр, үстерәләр һәм аның тамырларын алып дарулар ясыйлар икән. Аяк астында үскән гап-гади әрекмән күп файдалы сыйфатларга ия. Үсемлекнең яфраклары аскорбин кислотасы, каротин, рутин, эфир майларына бай. Әрекмән ырлыкларында тәнгә файдалы аксым бар. Тамырлары инулин, протеин, шулай ук шешкә каршы тору үзлегенә ия. Әрекмәннең шифалы үзлекләре санап бетергесез. Суда ясалган төнәтмәләр халык медицинасында микробларны үтерергә ярдәм итә. Ялкынсынуга, ярсынуга тирдәткеч чара буларак уңышлы кулланыла. Өстәвенә, алар матдәләр алмашын көчәйтә, бавыр эшчәнлеген яхшырта, еш кына бәүел җенес төзәлмәсенә бәйле авыруларны дәвалый. Кандагы артык холестеринның, тәндәге артык сыйыклыкның чыгуына тәэсир итәләр. Ә ул бит аяк-куллар шешүнең авыртуын басырга булыша. Халык медицинасында умыртка авырулары, буыннар сызлаудан, тоз утырудан әрекмән иң төп дәвалау чарасы булып тора. Әгәр тезләрегез сызласа, менә җиңел генә кулланылышының бер төре. Яшьрәк әрекмән яфракларын җыярга кирәк. Файдасы күбрәк тисен өчен әрекмән яфрагының эчке ягыннан чипселләре буйлап яшькелт сыйыкчасы барлыкка килгәнче пычак белән кырабыз. Шулай итеп, 1-2 яфрак әзерләп, тез буынына туры китереп, ефәк, җиңел тукыма белән урап алабыз да, тезгә бандаж киеп 5-6 сәгать йөрибез. Шундый процедураны көн саен җәй дәвамында кабатларга. Дөрес, бу ысул буыннарны бөтенләйгә ширдән арындырмаса да, ләкин озак кына вакытка авыртуны басу үзлегенә ия. Шуның белән бер рәттән, әлеге үсемлек нигезендә йорт шартларында әзерләнгән төнәтмәне салкын тигәндә, үтә көчле тамак бакасы вакытында үпкә ялкынсынуыннан һәм тир куу чарасы буларак кулланырга да киңәш ителә. Әрекмән тамырлары суы кычыткы, бетчәләр, авыр төзәлүчән җәрәхәтләр һәм төрле тирәнлектәге киселүләрне дәвалаганда ярдәмгә килер. Үлекле бетчәләр, коры сөялләр булганда кавык күзәтелгән очракларда да файдасы тияр. Аның өчен тамырларны чистартып турыйлар, аннары кайнаган су салып бер тәүлек төнәтәләр. Шуннан соң мамык белән биткә, җәрәхәтле урыннарга бетчәләргә сөртәләр. Аннан тыш, бу төнәтмә шулай ук фурункулезга каршы да профилактик дәва була. Күп кенә бакчачылар әрекмәнне бернигә кирәкмәгән шүп үләненә санап бик нык ялгыша. Халык дәвасында әрекмән яфраклары, ырлыклары һәм тамырларының бик тә шифалы булуы мәгълүм.
Барчагызга да күтәренке кәеф һәм уңышлар теләп тапшыруыбызны кунакханә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Икътисадчы Динар Минәхмәтов безнең сорауларыбызга җавап бирә. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Динар әфәнде, бик кызыклы сорау. Шәһәрдән читтәге төзелеш турында сөйләшәсебез килә. Анда ниндирәк үзгәрешләр бар соңгы вакытта? Хәзерге көндә тәкъдим итү күләме безнең шәһәр тирәсендә артып бара, йортлар артып бара, конкуренция димсең артып бара. Но аңа карамастан безнең йортларның сыйфаты төшеп бара. Нәрсә генә җиткермиләр, безнең искитәйне качакта анализ буенча. Кичә булган риэлтор бүген уже застройщик дип үзен йөртә башлый. Димсең, рушитканы строит кому не лень. Шундый проблема бар. Әле җәйкене утагында арта төшә торгандыр, менә бу төзелеш күләмнәре. Җәйкене күбәя. В общем, но йортлар әкренләп ярагая бара димсең, шәһәрдән дальшырак, читтәрәк, чөнки җир бетеп бара. Тегендә дигәндәй кеше әзер ничектер уже перестраиваться, что ли, на Москвада килгәндә, к примеру, безнең 30-40-50 километр анда якын кебек, а Казан өчен 20 километр ерак кебек. Хәзер менә шул тренд димсең, ничектер үсеп бара Москвага таба, и кеше ризалаша яраграк уже йортлар алырга. Шуннан да шулай, менә шәһәрдән ләләне ерак китәсе түгел. Казансу елгасы буйлары без үскәндә анда әрем үсә иде, бушлык иде. Хәзер 1 квадрат метр буш җир табып булмый. Анда нәрсәдер табалар, нәрсәдер төртәләр, нәрсәдер үстерәләр, утырталар дигәндәй. Хәзер әле ул бит шәһәр читендә яшәү популяр да әле. Менә бәяләренә килгәндә, үз кыйммәтенә килгәндә бәяләр ничегрәк? Бәяләр артып бара. Менә хәзерге көндә безнең материаллар арта, җир арта. Мин хәзер берничә статистиканы әйтеп китәмен. Безнең менә бүгенге көндә бер ай шагыштырсак, апрельне хәзерге майны безнең цемент артты 12%-ка где-то, газобетон самый иң зур артучысы 35%-ка, бетон безнең 20% тирәсенә, в общем, хаклар артып бара, җирләрнең тоже хаклары артып бара. Монда әйтеп кирәк, шәһәрдә булган җирләр, алар шул ук тора, уже берничә ел димсең, менә җираграк юллар дигән җирләр, алар үсеп бара. Менә шул Высокая гора тирәсенә килгәндә дә безнең теге елны җирләр торадыр 300 мең тирәсе за сотку. Хәзер менә безнең уже 400 меңгә сатылган да җирләр. Бу инде күрәсең икътисадның төп законыдыр. Әгәр дә ихтыяҗ бар икән, спрос, димәк, аңа бидин бәяне арттыралар, әлбәттә. Сраучы булганы арттырмаска. Бу бик әйбәт, советим, возможность акчалашырга. Күп кеше шуның белән акчалашы әле. Бәяләр үсә, менә аның ниндидер вариантлары юкмы? Чөнки бит инде балык лайлы җир эзли, кеше җайлы җир эзли дигәндә, без һаман эзлибез бит инде, нинди вариантлар бар? Безнең хәзерге көндә күп застройщиклар тәкъдим иткән квартираларны, фатирларны алыштырырга, но күбезенчә юридический лицо, монда частный застройщикларга килгәндә, алар, в основном ипотека предлагателлар инде. Безнең ипотекага килгәндә хәзерге ставкалар 3% самый минимальный ставка бу сельхозипотека. Но анда безнең 6 миллион бер семьяга 3,5 миллион на члена семьи, в общем. Анарсын безнең тагын бар IT-ипотека. Күп кеше уйлай IT-ипотеканы безнең нидер IT-паркларда, нидер шундый җирләрдә генә туры килә дип, ул шәхси йортларга тоже туры килә. Анда безнең ставка 4,7%-нан и максимальная сумма 18 миллион ипотека бирелә. Киләчәккә нинди фаразлар бар? Бу һаман да шулай популярлаша барырмы? Ипотеканың бетмәс дип уйлыйм, чөнки ипотека туктаса безнең бөтен экономика туктай. Трендларга килгәндә инде безнең әйтү туры кирәк, менә бу застройщикларның аерып алырга, наверное. Беренчедән бу безнең частный застройщики, алар шул 300 хактан җирләр инде. Бар тагын юрлицалар, алар уже нидер сервис белән алар үзләренең. Хәзерге көндә менә бу юрлицалар димсең, нидер компаниялар алар предлагательләр йортларны уже чистовой отделка белән. Дальше шул ук калачак дип уйлыйм, частный застройщик, үзенең качествосы белән, который не соответствует СНИПу, строительным нормам и правилам, һәм компаниялар, алар, скорее всего, уже килеп нидер отделка гына түгел, а уже обстановка дигәндә бөтен обставляйте, бөтен кухня куеп, мебель куеп, шундый предложение белән генә ничектер эшләр дип уйлыйм. Эшләр катлауларына һәм хәйләгәренә бара. Аңларыбызча. Менә тагын шундый гына бер сорау бирәс килә, белгеч буларак. Мәсәлән, кешенең акчасы шактый күп ди.
Бу минде уйлый күрмәгез инде. Бар дияның актасы мәсәлән әйме. Аңа мәсәлән шушындый айрым йорт салу отышлырак, мәллә фатирга, квартирага кертү отышлырак шәһәр җирендә кайсы файдалар? Бу безнең инвестициягә килеп караганда или акча эшләү буенча инде бу, шулаймы? Или инвестицияларга акча күп икән. Үзен алмай инде получается акча эшләр өчен, инвестиция өчен. Безнең фатирлар белән хәзер рост күренмәй алдагача, чөнки безнең Казанны алайык инде. Хаклар уже бик зур. Чөнки Казанда себестоимость безнең известный статистика бар инде 83 мең 86 мең квадратный метр себестоимость безнең фатирның. А сатуда ул 160. Шуңа анда уже бик зур маржинальность, прибыльләр уже заложены. И шуңа нидер рост булмаячак. А частный застройкада килгәндә анда нидер булырга мөмкин. Чөнки шул ук без отделки алып йортны, анда отделка ясап обставлять кештен, аның хакы арта. Аннан акча эшләргә була. Яхшы бик зур рәхмәт. Без канәгать. Бу җаваплардан. Эшегездә киләчәктә уңышлар теләп, сезнең белән саулашабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Күптән түгел генә музейда музейлар төне булып үтте һәм әлеге чарада безнең хәбәрчеләребез катнашты. Һәр елны Татарстанның милли музее музейлар төнен үткәрә. Быел исә әлеге чаралар күбрәк 19-нчы гасыр вакыйгаларына багышланган иде. Шул исәптән фәнни, музыкаль, театраль һәм хәрби тарихларга да тукталганнар. Көнне ачып җибәрде безнең музейебезнең харизматик реконструкторы, лекторы Владислав Хабаров 1812 елгы Ватан сугышы турындагы бөтен истәлекләрне сөйләп, аның бөтен нинди кораллар шул вакытта хәрби кораллар кулланылган, алар турында сөйләп, үзенең шундый белгәннәрен кешеләргә шулай күрсәтеп, аңлатып, шуңардан башланды. Ләкин бу көннең төп чарасы 1000 еллык мәйданында узды. Татарстан Республикасы Милли музее һәм Бородинское поле музей тыюлыгы реконструкторлары грандиоз сугышлар тарихы оештырган иде. 1851 елда Лондонда Адольф Андерсон һәм Леонель Кизерецкий үлемсез дип аталган данлыклы шахмат партиясын уйный. Ул романтик шахматның иң югары үрнәге дип танылган. Уенның нигезендә фигураларны корбан итү турында карар кабул ителгәндә, хәрәкәт ясаганчы озак уйларга батмыйча тиз арада һөҗүм итү. Казан мәйданындагы тере фигуралар белән шахмат партиясе шул уенның йөреше буенча башкарылды һәм Бородино сугышын гәүдәләндерде. Тере шахмат фигуралары ролендә Россия хәрби тарихи клублары әгъзалары, Переславль, Залесский, Мәскәү һәм әлбәттә Казан вәкилләре. Мондый масштаблы чаралар ярдәмендә Татарстан Республикасы Милли музее музей киңлеген киңәйтә, димәк арзанрак, кызыклырак һәм популяррак була, дип билгеләп үтте Татарстан Республикасы Милли музее генераль директоры Алиса Вяткина. Берничә минуттан студиябездә кунакта күз табибы Элина Минхужина булачак һәм без күз сәламәтлеге мәсьәләләрен сөйләшербез. Әлегә без рекламага тукталабыз, берничә минуттан соң очрашырбыз. Һәр шәй яратучы кешегә дә 2, 5, 6 саннарын истә калдырырга киңәш ителә. 2 минут төнәтелгән чәйдә кофеин кәефне күтәрә. 5 минут төнәтелгән чәйнең эфир майлары организмны тынычландыру сәләтенә ия. 6 минут пешкән чәй эчү өчен иң тәмле һәм хуш исле чәй санала. Иртә кәхвәдән башланмый, чәйдән башлана, чөнки без Татарстанда яшибез. Ватандашларыбыз һәм республика кунаклары нинди чәй ярата, шуны белик әле. Чай любим пить, черный с чабрецом. Чамбыр белән кара чәй эчәргә яратабыз. Мин үзем сөтсез, шикәрсез эчәм. Балам һәм тормыш иптәшем шикәр, бал, сөт белән эчәргә яраталар. Да, я пью чай с медом. Мин сөт, бал белән эчәргә яратам. Бер эчкәндә 2 чокыр эчә алам. С травами. Үләннәр белән кара чәй, карлыган һәм карлыган яфраклары белән җәй һәм яз көне үләннәр җыярга яратам. Добавляют трав. Екатеринбургта кара, яшел чәй эчәбез. Сезнең чәйне бик яраттык үләннәр белән. Күчтәнәчкә дә алып кайтарга уйлыйбыз. Татарлар чәйне нәрсә белән эчәргә яраталар икән? Талкыш. Чак. Өчпөч. Бә. Лимонад.
Җәйге лимонад эчәбез. Хәзер инде кояш чыкты, чәй эчеп утырасыбыз килми. Лимонад алдык. Мин төрле тәмләткечләр белән чәй яратам. Мәсәлән, кышкы чәем. Бер көнне яшел чәй эчеп карадым. Ошады, дәртләндереп җибәрәм. Эчсәм дә каркаде чәен генә эчәм. Сөт белән кара чәй яратам. Сөт һәм шикәр белән. Чәй безнең тормышка шундый үтеп кергән ки, аны эчми мөмкин түгел. Кунакка килгәндә, ял иткәндә, дуслар белән очрашканда, чәй табыны янында яңалыклар сөйлиләр, серләр уртаклашалар. Димәк, бу эчемлек кенә түгел, ә бәлки бер ритуал да. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез, иң актуаль һәм кызыклы темаларның берсенә сөйләшәчәкбез. Күз табибы Елена Минхужина белән сөйләшәбез, хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Елена, җәйгә керәбез, менә җәй айларында күз авырулары да арта дип ишеткән идек. Менә ниндирәк авырулар килеп чыгарга мөмкин? Шуннан да җәй көне ашыгыч ярдәм күрсәтү кабинетына 2 тапкырга артыграк кешеләр мөрәҗәгать итә. Бу инде җәй көне алынган травмалар, күзгә чүп керү, болгарка белән эшләгәндә күзгә чүп керүләр, триммер белән эшләгәндә махсус күз саклау күзлекләр кимичә эшләүчеләргә шул вак-вак кисәкләр кереп мөрәҗәгать итүчеләр арта. Кондиционер астында йөреп вируслы конъюнктивитларның бермә-бер артуы күзәтелә. Шулай ук суларга, су кергәндә контакт линзаларына, йомшак контакт линзаларына салмыйча кератит авыруларының артуы күзәтелә. Балаларга килгәндә, аларны да шулаймы? Балаларга килгәндә дә чыннан да балаларның травмалары арта, һәм инде шул конъюнктивитларның, вируслы конъюнктивитлар алар күзәтелә. Планлы рәвештә операциягә килүчеләр дә шулай ук үз эшен дәвам итә бит инде, алар да тукталмый торгандыр, әйме? Алар туктамый, ләкин әби-бабайлар инде алар күбрәк бакча эшләре белән мәшгуль, шуңа күрә җәй көне бераз туктап торалар, күзгә калдыралар эшне. Менә кояш күзлекләренә килгәндә, аларны киеп йөрү шулай мәҗбүри бит инде, әйме? Күзне сакларга кирәк. Кояш күзлекләре алар махсус оптикаларда, ягъни махсус кибетләрдә алынырга тиеш. Аларда UV, теге латин хәрефләре белән 400 дигән маркировка булырга тиеш. Гомумән алар 5 категориялары кояштан саклый торган дәрәҗәләр хас ул күзлекләргә, аларны инде белеп алырга кирәк. Һәм әлбәттә менә шушы ультрафиолетларның күз структураларына кереп, катаракта, макулодистрофия, птериум, фотокератит кебек менә шундай авыруларны китерәләр, барлыкка китерәләр ультрафиолет нурлары. Алар бик куркыныч. Димәк, ул күзлекләр без теге җыерчыклар чыкмасын өчен дип күбрәк киябез бит инде. Алар күбрәк күзне сакларга тиеш. Бу инде яшь чагында бәлкем күренмәйдер. Әлбәттә, кечкенә яшь балаларның, аларның менә шушы саклану, күзнең саклану дәрәҗәсе кимрәк, шуңа аларга да бик мөһим. Кечкенәдән үк, кечкенә яшьтән үк кояштан саклый торган күзлекләр. Кара дигәч тә ул кояштан саклый дигән сүз түгел, ул кара һәм ультрафиолет тан саклый торган махсус фильтр булырга тиеш күзлектә. Моторлыгы өчен генә, оправасына карап кына, төсенә карап кына алай алырга ярамый. Елена ханым, менә мин ишетмәгән әллә никадәр терминнар әйттегез, авырулар мәсьәләсендә күз авыруларының саннары билгелеме, ничәләп авыру бар анда? Фәнгә билгеле авырулар. Әллә шыгыры юкмы? 100дән артык дисәң була инде алар. Теге яшь очрый торганнарын үзенә күр статистика алып барабыз. Һәм инде җәй көне менә әйтеп киткәнчә, шушы травмалар бик каты күренә. Менә җәй көне балаларыбыз каникулда. Хәзер күбрәк алар телефонда, анда да йөри. Менә ул күзне ничекләр сакларга микән? Нинди дә булса күнегүләр тәкъдим итә алмыйсызмы? Күнегүләргә килгәндә инде җәй көне планшетлардан, телефоннардан арындырырга кирәк балаларны, беренчедән. Икенчедән, гигиенаны беркайчан да унытмыйча. Шул суларга кергәндә, чыкканда, линзалар йөрткәндә, күзлекләрне кигәндә, салганда, аларны кулларны җуып, әлбәттә, гигиен таләпләрен унытмаска кирәк. Күбрәк саф һавада йөреп, җәй бүләк иткән витаминнарны ашарга, спорт белән шөгыльләнергә һәм травмалардан сакланырга, әлбәттә. Күз алмасы бигрәк ул бик нәзик. Менә травма булган очракта, яраланган очракта, чүп кергән очракта иң беренче нәрсә эшләргә тиеш? Ул бит инде ул вакытта кеше каушап та калырга мөмкин. Менә мен каядыр ишеткәнем, бик әйбәтләп ныгытып сеңгерергә кирәк дип. Аның беләгенә ярдәм итеп буламы? Гомумән сеңгерергә ярамый дияр идем, ни өчен дигәндә, әгәр дә күз алмасына ниндидер травма булып, күз алмасын тота торган көч килергә мөмкин, мускулларына гомумән.
Мәсәлән, күз куышлыгының сөякләре ватылганда бер ничек тә сеңгергә ярамый. Анда һава үтеп, ул инде зыян салырга мөмкин. Декомпрессия. Әйе. Һәм әгәр дә травма икән, шуп керсә, әлбәттә инде ашыгыч ярдәм бүлмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк була инде. Тәүлек буе эшли. Сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз һәм тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Бүген хатын-кыз сәламәтлеге хакында сүз алып барачакбыз. Хатын-кызга сәламәт булу бик тә килешә. Чөнки хатын-кыз сәламәт, гармония да булганда барлык кешеләр, гаилә кешеләре, балалар, ират, хәтта күршеләр бәхетле булачак. Иң беренче күнегү хатын-кызлар сәламәтлегенә гыта торган күнегү ул күбәләк дип атала. Аның өчен без утырабыз, табаннарны бер-берсенә якын китерәбез һәм 15 мәртәбә шундый күнегү ясыйбыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Ул безнең кан йөришен яхшырта, энергияны арттыра һәм сәламәтләндерә хатын-кызның барлык эчке органнарын. Шушы күнегүне көн сайын эшләргә киңәш ителә. Икенче күнегүне эшләп үтик. Аның өчен без аякларны сузабыз, оң аякны бөгәбез, сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Һәм аякны турайтабыз. Аякны бөгәбез һәм аякны турайтабыз. Һәм шулай итеп аякларны эчкә кысып утырырга мөмкин. Ул безнең ашказанның системасын яхшырта, кан йөришен яхшырта һәм эмоциональ яктан без үзебезне яхшы хис итә башлыйбыз. Шушы күнегүне башта уң аякка ясыйбыз, аннары сул аякка ясыйбыз. Һәм шулай 15-20 мәртәбә ясаганнан соң әзрәк ял итәбез. Өченче күнегү ул безнең арканы, умыртка баганасын көчәйтә һәм сәламәтләндерә. Һәм кан йөришен яхшырта, баш миенең эшчәнлеген рәткә китерә. Аның өчен без шундый хәрәкәт ясыйбыз. Кулларны куябыз җиргә, я коврикка, аякларыбызны турайтабыз. Һәм башыбыз җиргә карый. Сулышны алабыз, сулышны чыгарабыз. Аннары аякларыбызны күтәрәбез өскә. Сулышны алдык һәм сулышны чыгардык. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Сулышны алабыз. Тез терсәккә тия, аннары аякны турайтабыз. Шулай 10 мәртәбә ясыйбыз. Башта уң аякка, аннары сул аякка. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Нишкә бил турында хыялланучы туташ ханымнар өчен 4-нче күнегү. Кулларыбызны өскә күтәрәбез. Сулышны алдык, сулышны чыгардык һәм уң якка ботны куйдык. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Шулай 20 мәртәбә ясыйбыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Кадерле тамашачылар, кадерле хатын-кызлар, үзегезне саклагыз һәм исән-имин булыгыз. Касыйм шәһәрендә туган якны өйрәнү укуларында Фихрәт Тәбиевне искә алдылар. Свердлау өлкәсендә иң яхшы туган теле һәм әдәбияты укытучысы исеме билгеле. Ташкентта татар балеринасы Галия Измайлованың 100 еллыгына багышланган кичә булып узды. Татар дөньясында тагын нинди яңалыклар, үзгәрешләр бар? Булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Эфирда Дәрья сәхифәсе. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Альмир Закиров Әгерҗе районында үз фермасын тота. Чәчүлек өчен 70 гектар җире дә бар. Шуның 5 гектарын ел сайын кыргый хайваннар өчен калдыра. Аларны ризык белән тәэмин итә. Сүз Нәзир Нукмановка. Альмир Закиров Әгерҗе районында үз фермасын тота. Чәчүлек өчен 70 гектар җире дә бар. Шуның 5 гектарын ел сайын кыргый хайваннар өчен калдыра. Аларны ризык белән тәэмин итә. Монда менә минем кабаннар чыга, тырналар төшә, үрдәкләр, кырказлары төшәләр шушы җиргә.
И минем күңелем үсә, аларны килеп ашатырга, аларга күп түгел бит инде. Бер жарты тонна ашлык китсә китә торгандыр инде. Хәер итеп аларны менә примерно 2 гектар ярым, 3 гектар микән примерно калдырам менә кыргый хайваннарга ел сайын. Аеруча күчмә кошларны кызгана фермер. Мәсәлән, торналарга ризык табу җиңелрәк булсын өчен аларга бодай сибеп калдыра. Моның өчен һәрвакыт берничә дистә чакрым юл үтәргә туры килсә дә, зарланмый, бар күңелен биреп эшли. Ул бит җирең булгачтан җөреп кенә торасың. Основном торналар өчен киләм мин монда төшәләр микән, юк микән дип менә яз көннәрендә карап китәм. Юл өсте кыен түгел, узганда барганда кирип чыгам. 2-3 көнгә бер керәм инде мин монда. 2-3 көнгә бер менә шушы ашлык салып куям. Ашлыкны ашап бетергәннәр икән. Тагын өстәп китәм инде шулай 1-2 чиләк. Кыргый хайваннар кеше тормышы өчен куркыныч тудырса да, Әлмир Закиров өчен бу да киртә түгел. Миңа алар может өйрәнеп беткәннәрдер инде, может минем машинага. Миннән курыкмайлар алар. Кабан дуңгызлары да курыкмай, тырналар да курыкмайлар, үрдәкләр дә менә 100 метрга тиңне килә аламын алар кырыена. Ну алар шикләнәләр, кыргый хайван битен якын китермәйләр. Ну 100 метрга тиңне килә аламын. Мондый игелекле эшен ни өчен башкарганын үзе дә аңлата алмый Ишмәкәр. Табигатькә файда китергәч, җәнлекләргә ярдәм иткәч, күңел тагы да үсеп китә ди ул. Башкаларны да тирә-ягыбызга игътибарлырак булырга өндий. Казакстан күп милләтле дәүләт, биредә якынча 130 милләт яши. Бу исемлектә татарлар сан буенча 6-нчы урында тора. Көнчыгыш Казакстанда татарлар берничә агым белән урнашкан. Усть-Каменогор шәһәрендә гомер итүче милләттәшебез Фәридә Исанова 50 елдан артык мәгариф өлкәсендә эшләгән җирле татар үзәгенә нигез салучыларның берсе. Бүген оныкларын тәрбияләү белән шөгыльләнә. Фәридә ханым белән Әдилә Төхбатова очрашты. Белми калдым, сизми калдым, яшь гомеремнең узганын. Фәридә Нурәхмәт кызы тыл ветераны, аның балачагы сугыш елларына туры килә. Авырыкларга карамастан, ул үзенең омтылышы һәм ихтыяр көче ярдәмендә белем алган һәм вакыйгаларга бай тормыш алып барган кеше булып кала. Әти-әнисе кебек күп балалы гаиләдә туган. Әтисенең гаиләдә 8 бала, әнисенең 12 бала булган. Әтисе сугышта һәлак булганда, әнисе шул авыр вакытларда 9 баласын үзе торгызган. Анкайын 9 бала белән әни калды. Bizde өшіріп жеткізген, бәрін тәрбиелеген әни болды. Ақсап қалдым қартайғанда. Неше түрліні көрдік. Жалаң аяқ қыш күні калош білен жүрген уақытларымыз болды. Тамақ ішпеген күнлеріміз болды. Бек қиымы соғыс уақытында көрдік, бәріміз сол балалар. Сол әйтеуір әни бізді қалдырмай, бәрімізді тәрбиелеп, бәрімізді жеткізіп, тұрмышып оқыдық. Көбіміз высшее образование алдық, сөйтіп жеттік міне. Колледжны, аннары Семей шәһәрендә педагогия институтын тамамлагач, Зайсанга кайта, анда укытучы булып эшли. Өйләнә һәм 1959 елда Усть-Каменогор шәһәренә күченәләр. Шуннан бирле монда яши. Тәрбияче, методист һәм балалар бакчасы мөдире, аннары яңадан мәктәптә педагог булып эшли. Тормыш иптәше белән 5 бала, 4 кыз һәм 1 ул тәрбияләп үстергәннәр. Менә инде балаларым, Аллага шөкер, кызларым бәрі институт 4-тәүдә битерде, улым да бәрі әйбәт эшләйт, квартиралар бар, эшләре бар. Әни әтине айтса, соларды тыңлап, ақылды болды бәрі. Болмаса байлығым үйімдә, балаларым менің байлығым. Еллар узу белән пенсияга чыккач укытуын дәвам итә. Балаларны чит илләргә туристик сәяхәтләргә алып бара. Үз балаларын тургызу өчен тегүче һәм пешекче булып өстәмә эшли. Хәзерге вакытта ул үзенең 8 оныгы һәм 12 оныкчыгы өчен иң яратучан һәм игелекле әби. Сезнеңчә балаларны нәрсәгә өйрәтергә кирәк? Аларны ничек тәрбияләргә кирәк? Баланы яш көннән тәрбияләргә кирәк. 2 айлык баланы, внугымды мен күнде Халидага ішіне барам, баланы көтеріп. Кормитейта қайта алып қайтам. Сөйтіп тәрбиеледім. Фәридә Нурәхмәт кызы җирле татар этномәдәни берләшмәсенә нигез салучыларның берсе. Ул бүгенге көнгә кадәр төбәктә яшәүче татар халкын берләштерә, туган телне һәм милли традицияләрне саклауга ярдәм итә. Именно Фәрида апай большой внесла вклад вот в
Фәрида апа Көнчыгыш Казакстан татарлары мәдәниятен үстерүгә зур өлеш керткән. Ул үзегенә килмәгән, барлык туганнарын да алып килгән. Үзеңнең нәсел тарихыңны, шәҗәрәңне белү, туган телеңдә камил сөйләшүнең кыйммәтен ул тагын бер кат ассызыклады. Әбием бәлешләре енді бүкіл туысларға гына танымал емес, ол бүкіл Шығыс Қазақстанға танымал деп айтуға болады. Шәкшәкләре, бәлешләре. Көбінесе қазақша сөйлейміз. Енді өз тілімді ұмытпауға тырышам. Үйренгім келеді, сөйлегім келеді. Екі қызым татарша үйрене, жыр жылаймыз, жиналамыз. Осы Фәрида апайдың арқасында Фәрида апай алып келді. Жолын сол кісі көрсетті. Бу көчле хатын-кыз ветеранның татар этномәдәни берләшмәсе үсешенә керткән өлеше бик зур. Аның хезмәт җимешләрен бүген дә күрергә мөмкин. Һәм без очратыбызда Фәрида Нурәхмәт кызына алдагы елларда да сәламәт булып, күңел белән озын-озак еллар бәхетле гомер кичерүен телибез. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Балаларның иң көтеп алган вакытлары, укуларын бераз онытып, 3 ай дәвамында дәвәниләрендә ял итә торган вакытлары килеп җитте. Әти-әниләр дә җиңел сулап куйгандыр, ләкин ашыгырга кирәк түгел. Бала бар өйрәнгәннәрен онытып бетермәс өчен җәйнең бер генә аенда ял итәргә кирәк калганын акыл хезмәте белән үткәрсәң әйбәт. Моның өчен шигырьләр ятлау бик урынлы. Габдулла Тукай бәхетле бала, бәхетле шул баладыр. Кайсы дәресенә күңел бирсә, мөгаллимне улуг күрсә, бәләргә кушканын белсә. Сабакка калмаса соңга, борылмый барса сулга, уенга салмаса ихлас. Менә бәхете аның шунда. Кешеләргә итеп шәфкать, үзеннән зурга юл бирсә, бәхетсезләрне кимсетми, яхакланырга кул бирсә. Роберт Мәңнуллин бик әйбәт минем эшләр. Сез торасыз да сорыйсыз, эшләр ничек барасың, ничек барсын? Әйбәт бара, әйбәт бармый карасын. Тик укытучы гына менә куйды бүген икеле. Берне түгел, икене. Бәлки ани ачуланмас. Юк шул, белмим, икеле. Кичә хоккей уйнаганда йыртып кайттым күлмәкне. Шул күлмәктә шинәле әниемнән эләкте. Бер көнне печи өстенә түктем ялгыш ашымны. Энем белән шаярганда кичә яздым башымны. Аннары бозау чәйнәгән яңа дәреслекне. Кем кушкан аңа чәйнәргә? Шушы дөреслекме? Әллә кәнфит ашаганга сызларга итә тешләр. Шуларны ойламаганда бик әйбәт минем эшләр. Соңгы кыңгырау, мәктәп елларына бәйле бу бәйрәмнең кабатланмас хатирәләрен, дулкынландыргыч мизгелләрен кайсыбыз гына кадерләп, йөрәк түрләрендә йөртмәй икән дә. Кайсыбыз гына җитәкләп белем дөньясына алып кергән беренче укытучыларыбызның кыңгыраулы мәктәп елларын сагынып искә алмый икән. Ул елларның кадерен еллар үтү белән генә ныграк аңлыйсың икән. Безнең сораштыру. Шынлыкта мәктәпне тәмамлау ул ниндидер бер зур билгесезлек кебек тоела миңа. Менә шул билгесезлеккә адымыңны ясау, күпердә басып торганда, менә син төшеп китәсеңме, я ышып китәсеңме, менә шуны беркем дә белми һәм беркем дә әйтә алмый, бары тик Аллаһ Тәгалә генә белә дип өметләнәм инде. Мәктәп хәзерге минем кичерешләрем ул әлбәттә күңелле хәзерге вакытта, ләкин чыгарылыш кичәсе беткәндә бәлки җылап та алырмын дип уйлыйм. Минем хәзер бөтен әйберләрем ул шатлык, бөтен сизгән хисләрем. Барлык укытучыларга да бик зур рәхмәт. Алар безне бу зур юлдан үткәрделәр. Аларга бик зур әйбәт. Бөтен әйберләр барды. Мин бик шатмын. Без бергә барып җиттек. Хәзер моннан инде рәхәтләнеп чыгып китәбез. Тагын аннары монда чәй эчәргә килеп укытучылар белән бөтен
все старые моменты вспоминать дигәндә инде русча әйткәндә. Мәктәптә тәмамлану ул шундый курку һәм кичкенә сагыну бар. Чөнки без бит безнең сыйныфташларыбызны һәм укытучыларыбызны бүтән күрмәячәкбез бәлки. Кемдер 9-дан китә, кемдер 11-гә кала. Һәм безнең укытучыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки алар бездән бик зур үстерделәр һәм кеше ясаганнар. Хисләр был талшырак. Ниндер шатлык та, моңсулык та күңелдә. Ничә әйтерсең? Шатлык бер яктан мәктәп 11 ел мәктәпне тәмамлыйм һәм олы тормышка як басам, икенче яктан инде бер гаилә белән бер гаилә кебек дуслашкан якын кешеләр белән аерылам. Һәм бу 11 ел бик тиз үтә. Мәктәпне җаза итеп кабул итмәгез дип әйтәсе килә. Гадәттәгечә һәр шәшәмбе көнне республика матбугатына күзәтү белән танышабыз. Сабантуй журналының июнь санына күзәтү. Җәй, туйганчы уйнау, рәхәтләнеп ял итү, иҗат белән шөгыльләнү, тәмледән тәмле ризыклар әзерләү, китаплар уку өчен менә дигән вакыт. Буларның барысында Сабантуй журналы белән бергә башкарырга була. Журналның июнь саны ярдәмендә җәйге планнар корып куярсыз. Каникул яңа эшләргә өйрәнү өчен дә яхшы мөмкинлек. Кул эше Handmade сәхифәсендә келәм чигү белән букча чигү серләренә төшенерсез. Тәмле тамак сәхифәсе исә тәмле һәм файдалы смузи әзерләргә өйрәтер. Ишеткәнең бар идеме? Күркәнең башына карап, аның халәтен белеп була икән. Әйтик, стресс кичерсә, бу кошның башы алсу төскә керә, туңса зәңгәрләнә, авырса каралырга да мөмкин. Зоо дөнья сәхифәсен укып барсаң, хайваннар дөньясындагы барлык серләрне белерсең. Каникул уенсыз узмый әлбәттә. Сабантуйның июнь саны кызыклы биремнәргә, мавыктыргыч уеннарга бик бай. Аларны үзең генә дә, дусларың белән дә бергәләп җыелып уйный аласыз. Җәеңне Сабантуй белән бергә үткәр. Июнь айында Салават күпере журналы сине йорт кошлары белән таныштырыр. Шиби булырга теләмәгән шеп-шеп турында әкият укырсыз, Зөбәйдә белән бергәләп йорт кошларын барларсыз. Тавыкның ничә төсне күрә белүен аңларсыз белерсез. Шыдам үрдәк судан коры чыга торган каз һәм ышанучан күркә турында видео кара. Мавыктыргыч уеннар уйна, башваткычлар шиш, рәсемнәрне дөрес төсләргә буя. Салаватикларга ияреп яңа җыр җырла. Чәчәкле җәйне Салават күпере белән бергә каршы ал. Матбугат темасын кунакханә сәхифәсендә дә дәвам иттерәбез. Мираж журналының баш мөхәррире, Абдулла Тукай премиясе лауреаты, язучы, Татарстан атказанган сәнгать Ләбиб Лерон белән сөйләшәбез. Хәерле көн исән. Хәерле көн. Ләбиб абый, күптән булганыгыз юк. Менә безнең мирас ничегрәк яшәп ята, ни хәлләрегез бар? Безнең мирас инде башка журналлар, башка газеталар шикелле үз вакытында чыгып килә. Һәр вакыт безнең ай башында менә дөрес июнь санын әле безнең гадәттә май ахырында чыгарга тиеш иде. Әле без шушы менә бүген тапшырабыз дигән кебек. Шуңа күрә эш бара. Гәрчә хәзер инде алар әзер, менә безнең стильдә шушы журналлар тышлыкларыннан күренгәнчә вак рәсемнәр күренә, ләкин алар һәрберсе дә берәр шәхескә багышланган. Әйтик, монда 3нче сандагы Марал Бәширов, Фатих Кәрим, Абдулла Тукай, менә инде аңлашыла Тукай дисә 4нче сан инде ул безнең апрель саны. Бу музейлардагы аларның шәхси әйберләре, менә шуларны күрсәтәсе киләдер. Менә бу безнең яңа санда да, 6нчы санда да, анда безнең Салих Баттарның музееннан аңа кагылышлы үзенә нисбәтле ниләр менә шундый әйберләр. Минем үзем өчен дә кызык һәм миңа калса шушы безнең укучылар өчен дә кызыктыр дип уйлыйм. Менә шундый саннарыбыз чыгып килә. Әлбәттә, менә без әле тапшыру алдыннан да сөйләшеп алдык. Безнең кайбер саннар махсус үзеннән үзе килеп чыга, Сабантуйга нисбәтле саннар чыга. Менә яңа гына бит инде шаулап гөрләп дигәндәй Әстерханда Сабантуй узды. Әлбәттә, без инде аннан читтә кала алмыйбыз. Андый вакытта шушы безнең менә бу 5нче саныбыз инде бер тулаемлык булмаса да күп мөдирлеше Әстерханга багышланган саннар булды. Әстерханга бәйле вакыйгаларга нисбәтле булды. Бик бай материаллар кирде. Әлбәттә, без инде Әстерхан дигәндә үзебезнең Тукайыбызны да искә төшерәбез. Тукай бит инде Әстерханда булган, дәваландырга барган. Аның аны әлбәттә анда инде безнең ул вакытта зур шәхсебез Сәгыйд Рәмиев, шагыйрь шундый зур дусты Тукайның. Ул шунда яшәп яткан, эшләп яткан чагы, анда Габдрахман Гомәри дигән дин әһеле бар, бик зур шәхес. Аның турында материал кирде, аны безгә Галим Сөлейман Рәхимов китерде.
китерде, шуны бастырдык. Аннан соң шул Габдулла Тукайның шул диде Әстерханда вакыты шырына килүләрен сүрәтләгән бөтен детальләрен хәтле. Аны безгә Илмира Салахова язды. Аннан соң Фәнзилә Җәүһәрованың да шушы Әстерханга нисбәтле язуы керде. Гомумән менә анда без бит инде Болгар дип безнең Болгарыбыз бар. Бактың исә Әстерханда Яңа Болгар дигән авыл бар. Аның тарихы шулай менә як киң итеп яктыртты инде Әстерханда. Мин үзем берничә ел кенә анда булган идем. Анда теге зур татар авыллары бар. Безнең шул вакытта без анда инде белдек дигән кебек мин күбрәк кызыксындым. Муса Җәлил дә шунда булган, Хади Такташ та барып кайткан идем. Тинч Юрин шунда эшләгән. Алан театры бик каты заманында көчле эшләгән 20-нче еллар ахыры 30-нчы елларда бик шаулап торган менә театр. Һәм кызганыч бүген көндә инде ул театрлар юк. Ләкин мен анда татар авылы булган, татар базары булган. Әстерхан минем менә ничә шул барганнан бери гел күңелемнән китми. Шундый менә ул татар урамнарын күргәчтен, андагы жыртларны күрәч, анда бер урамда гына 5 мәчетне күргәчтен, анда шаккатмалы казаковлар сөткән мәчетләр бүген дәйсән бөтенсе дә эшли гөрләп тора. Менә шушы нисбәтле саннарда чыга. Алдагы санда инде без әлбәттә шул дәвам итәбез, кызыклы язмаларда менә тарих безнең инде тарихи мирас әлбәттә беренче чиратта менә Шыңгыз ханның олуг яса дигән аның кануннар җыелмасы турында һәм Шыңгыз ханның үзенең шушы язмасы дип әйтик инде теге безнең журналда татарча менә алды, урын алды, зур гына әтрәфле бер язмабыз бар, ул чыгып килә. Шулай ук шәхесләребезгә нисбәтле инде менә безнең заманында 80-нче елларда бик популяр шагыйрь бар иде безнең Фәннур Сафин, яшьли вафат булды 91-ның декабрендә дип әйтик инде, 92-нең көзендә, декабрендә 30-31 декабрьләрдә көне дә бик хәтле билгеле түгел. Менә аны искә алабыз, аның шундый бер 2 еллыгы бар. Кишек яши дә ул истәлеккә әверләде. Менә чынлап та без һәммәбез яшибез дә ахырдан инде истәлек булып калабыз. Менә истәлек, мирас булып кала, бөтен безнең вакыйгалар, безнең яшәгәннәребез, безнең фото рәсемнәребез дигән кебек инде. Менә шушындый рәвештә без дәвам итәбез. Ләбибә әфәнде чыннан да менә журналны кулга алып карагач, монда авыллар тарихына аерым әһәмият бирелә. Һәм бит инде алар һәрбер сайрым мәрҗән шикелле бер дисбегә тезелә. Менә татар тарихы шул инде дип әйтәсем килә мин. Инде сүздә юк, безнең шул теге авылларның битендә күп авылларыбыз юкка чыкты. Гәрчә юкка чыкса да менә шуның тарихларын язучылар да бар. Шул юкка чыккан авылларны стелла булса да куялар. Менә безнең күренекле артистларыбыз Әсхар Шакиров һәм Нәҗибә Ихсановаларның авылларына мин катнаштым, стелла куйганнары Азнакай районында. Шуның шикелле безнең менә булган тарихи авылларыбыз, бурынгы авылларыбыз бар. Аларны да сүздә юк, аларны да инде без журналда яктыртырга тиеш. Ул безнең барбер мирасыбыз, улуг мирасыбыз. Шәхесләребездә анатомия менә бер санда, бу безнең 4 апрель саны Вәлиулла Якуб турында да хәйрамга матур язылган. Анда безнең дини мирас китабыга да киң урын бирелә, тарихи мираска да, әдәби, сәнгати мираска да сүздә юк. Безнең композиторларыбыз турында менә безнең Әхтәм Абизарипов, Исмаил Шәмсетдинов турында менә безнең чыгып киләле композиторга кушылды. Монда сүздә юк, Хаҗнәмә сәфәре бар инде безнең. Анда Якубларның да бөтен эшендә искә алырга тырышабыз. Андый сүздә юк, андый шәхесләребез әлбәттә. Сез чит төбәкләргә дә чыгып йөргәнегезне беләбез. Менә җәй айларында да шундыйрак сәфәрләр күздә тотыламы? Безнең инде Оренбургларны, Башкортстаннарны инде без йөреп кайттык. Мин менә әле Әстерханда булырга тиеш идем, ләкин башкачарак Саба районында әле без шулай җирле халык белән очрашып йөрибез хәзерге вакытта. Очрашулар, анда инде бер китап чыгару нияте дә бар. Әлбәттә сәфәрләр алга таба да көтелә. Ул уйламаган җирдән дә килеп чыга инде. Бар әле безнең планнар, андый планнар бар. Көзгә таба бар, бик яхшы планнар бар. Сентябрь, октябрь айларына да бар. Җәй көн инде булардан хәзер бу тирәдә йөргә тырышабыз. Кызыклы барган җирдә нәрсә дә салып кайтабыз, шунсыз булмыйдадыр ди инде ул. Мирас дигәндә без шәхесләребезне һәм үткәннәребезне оныттырмау максатында күзәтәбез. Менә юбилейларны матур итеп биреп барасыз. Миңа аеруча күңелемә хуш килгәне бу сәхифә. Аларның бит әле рәсемнәре дә беленә. Менә мин Хәнүз абыйны ишетеп беләм. Фотосын күргәнем юк инде. Аныгында кичкә таптык, интернетта да бик юк. Кайбер шәхесләрнең интернетта да бер нәрсәсе дә юк. Кузгатабыз, каяннар табып булмасмы дип, кайберләрен таба алмыйбыз да чынлап та. Ләкин булырга тиеш дип менә. Бу
үзенә бер рухларына бер дуга булып ирешсен идебез. Без дә искә алмасак, башка газетларда искә алмаса, без бит инде хәзер теге сенсацион мәкаләләр белән бигрәк мавабыз газетларда күбесендә инде безнең төп менә бөтен нәрсәдә керә торган журнал бердән-бер безнең мирас журналы дип уйлыйм. Бөтен нәрсә турында да без яза алабыз менә. Бүген булган вакыйгалар, иртәгә буласы вакыйгалар, алар барысы да мираска, тарихка әйләнә. Шуңа күрә инде алар турында язсак та яңа мирас дип яза алабыз аларны. Элекеләре турында да актарып та инде. Шуңа күрә безнең белгәннәр инде я фотолар случайно дип әйтгәндә теге очраклы фотоларда безгә туры килә, китереп тә бирәләр фотоларны, рәхмәт шәхесләренең хатыннары китереп бирә дигән кебек инде. Мин инде һәрбер фото өчен сөенәм инде аңа. Әле менә Аллага шөкер безнең белән хезмәттәшлек итә Рөстәм абый Нәбиуллин, безнең менә сан сайын бер шәхесбез турында фотолар биреп бара. Ул заманында менә шушы диктор булып эшләгәндә һәрбер шушы төшереп калган безнең Хәсән Туфаннарның, Сибгат Хәкимнәрнең, Аяз Гыйләҗевләрнең, язучылардан, композиторлардан, Мирсәя Яруллиннар, Җырчы Илһам абый Шакировлар менә без әкрен-әкрен аның альбомыннан менә бөртекләп кенә бирәбез. Бөтенесе дә сыймый, ләкин менә бер өлешен биреп барабыз инде. Аннан соң бәлки бәйләп гомумиләштереп тә бирәбез дибез. Менә алдагы сандан да әйтик Николай Дунаев дип инде Наил Дунаевларны да без яктыртырга телибез. Аңа багышланган фотоларда булар Алла бирсә. Ләйіп әфәнде, әміне китап турында әйттегез, біләбіз, сіз китаплар да шығарасыз. Менә чираттагы китап нәрсәгә багышланган булачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләребезгә язылып, экранда күрелгән QR-кодлар аша кирип тыңлый аласыз, ишетә аласыз. Татарстан яңагысы каналында Ләбиб әфәнде белән саубуллашабыз. Аңа иҗади уңышлар, сөенечләр. Тапшыруыбызны дәвам иттереп, республикабызның гүзәл табигатьле Раифа ирләр монастырына барып кайтырга тәкъдим итәбез. Сихри тыныкны бозмыйм дип биредә бакалар да бакылдамый. Кешеләрнең йөзләрендә тыныч җылмаю. Яфраклар, чәчәкләр дә җил көенә акрынына тирбәлә. Раифа монастыры табигатьнең әнә шундый искиткеч матур җирендә урнашкан. Бирегә могҗизалы урынның саф һавасын сулар өчен һәм мәхәббәт архитектураны үз күзләре белән күрергә дип дөньяның төрле почмакларыннан киләләр. Раифа монастырының тарихы бу җирләргә Филарет исемле монахның килеп урнашуы белән башланып китә. Ул Мәскәү ыгы-зыгысыннан туеп бирегә тыныч җир эзләп килә. Монда күл ярында куе урманнар, кеше кулы кагылмаган табигать кочагында үзенә яшәү өчен һөҗрә төзи. Вакыт узу белән православ динендәге кешеләр аның янына киңәш сорап килә башлый. Кайберләре шунда яшәргә дә кала. 1661 елда биредә монастырь төзергә карар кылына. Иң беренче храмнар агачтан төзелә. Әмма 1689 елда көчле янгын аны юк итә. Шуннан соң монастырь таштан төзелә. Советлар заманында монастырь ябыла. Бары тик 1991 елда гына яңадан ширкәүгә кайтарыла. Зур төзекләндерү эшләре башкарыла. Монастырьның архитектура ансамбле таң калдыра. Комплексның үзәгендә алтын гөмбәзле Троица соборы, янәшәдә Мариям ана грузин иконасы соборы. Раифа һәм Синайда үтерелгән аталар хөрмәтенә изгеләндерелгән собор да бар. Монда Европадагы иң кечкенә София ширкәүе дә урнашкан. Раифа монастырына килсәгез, изге чыганактан шифалы су алырга да онытмагыз. Нарат күркәләреннән кайнатма, тәмле, гадәти булмаган һәм бик файдалы азыклар исемлегенә керә. Борынгы заманнардан ук мондый варенье төрле авыруларны дәвалау өчен киң кулланылган. Аның гадәти булмаган тәме һәм хуш исе бу шифалы продуктка тагын да популярлык истәгән. Аның хасиятле тәме телгә тигәч үк кешене ничектер канатландырырга, ышандырырга сәләтле дип саныйм. Чөнки ул үзенчәлекле продукт. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген Кукмара районы Тырыш авылы Рузилә ханым Төхбатуллиналарда. Инде без сезгә күркәдән кайнатма әзерләү серләрен сөйләячәкбез диде Рузилә ханым. Әйдәгез, иң башта сезнең белән танышып китик әле. Сез кайсы яклардан шушы авылда туган кешеме? Мен Кукмара районы Тырыш авылында туган, шушы авылда тудым, шушында кияүгә чыктым 94 елда.
Кулыгызның бар эшкә дә ятуы, ул һәр хәлдә дә инде гаиләдән килгәндер инде. Гаиләдән килгән, безнең әтияни дә урманны бик яратты. Минем төп чыгышымда әтияни дә шулай бергә җыйдык, җиләкләрне. Аннары әле без күркәне, монда төшкәч кенә җыя башладык. 97 елдан гына җыя башладык әле без күркәне. Монда дагы бик әйбәт семья, гаилә. Алар урманны яраталар. Безнең әтидә, Мулла Нур әтидәген бик ярата урманны, әлегә күркә җимиләре, кура җиләкләре, кайын җиләкләре, бөтенесе урманга кирип җыядырык. Бер вакытта дагы без майның шул яз башыннан башлыйбыз. Менә хәзер күркә җыя башладык инде без 97 елдан. Майда 15ләреннән чыгабыз күркә җыярга. Шундый матур вакытында шул бер ай тирәсе җыябыз, июльнең 15ләренә хәтле. Инде хәзер әйдә кайнатманың ничек ясалуы турында да әйтеп үтсәгез. Хәзер мин моны морозильниктан алам инде. Морозильниктан алгач, шуны мин 12 сәгатькә куям суга салып. Суга салып куям. Ул аның әчелеге чыгарга тиеш. Шуннан соң мин аны чистартып, икенче көнне кайнатырга куям. Иң беренче кайнатканчы эмаль кастрюльгә су салам, 2 литр су салам. Шуңа 3 килограмм писюк салабыз, әйме? Шуны әйбәтләп кайнатабыз. Кайнап чыккач, 15-20 минут әле кайнатам үзен генә. Шул сиропка салабыз аннары күркәне. Күркәне салабыз да. Шуны кайнап чыккач, шуны 3-4 сәгать кайнатабыз. Файдалы һәм бик кыйммәтле ризык бу. Рузилә апаның бер генә түгел, 100 төрле һөнәре бар дисәк тә ялгыш булмас. Аның пешергән чәкчәкләрен алырга чират торалар. Күңелен биреп, эшеннән ләззәт алып эшли бит ул. Инде 30 елга якын китапханәдә хезмәт куя. Бездә 94 елны Сәргәбаш китапханәсенә эшли башладым. Анда 6 ел эшләдем дә мин. Аннары тырышта урын булгач, мин тырышка күчеп кайттым. Монда бик яратып эшлим китапханәне. Бик күңелле, балаларны яратам, балалар мине яраталар. Алар белән китап, өлкәннәр белән дә эшлим, өйләренә дә китап бирәм. Бик яратып, мине хөрмәт итеп торалар. Мин дә аларны яратам. Бер-берен яраткач, хөрмәт иткәч, алар китапханәгә киләләр, сагынып. Әллә кайдан исәнләшеп, апа дип торалар. Йөрүчләр бар, балалар кичкенәдән 3-4 яшьтән китапханәгә йөри башлыйлар инде. Китап алалар, укыйлар. Бәйрәмнәр үткәрәбез, бик күп бәйрәмнәр үткәрәбез. Тукай көннәре, Муса Җәлил, мондый бәйрәмнәр күп инде. Алар бәйрәм генә үткәрмибез, аны артында уеннар уйныйбыз, төрле уеннар. Шахмат, шашки ярышлары, шундый спорт уеннары, бөтенесендәген оештырабыз, күңелле. Бик күңелле яшибез балалар белән. Аннары шул балаларны мин буш вакытым булганда мәчеткә чакырам. Шунда мәчеттә аларга дини белем бирәм. Алар хәрефтән башладык инде хәзер. Менә ел сайын башлангычларны укытам, аннары олыларны да укытам әле мин кич белән. Гаиләдә дә кадерле әни, яраткан хатын ул. Рузилә апа хәлә җифете Райнур абый белән 3 балага гомер биргән. Балалары да үзләре кебек 70 төрле һөнәрне дә аз дип саный. Уллары Рөстәм Казанда төзелеш өлкәсендә, кызлары Ләйсән почтада эшли. Үз эшендә булдырган, әнисе кебек бар яктан да килгән. Төпчек кызлары Сөмбел 9нчы сыйныфта телләр өйрәнә. Кайдан вакыт табасыз? Бөтенесенә җитешергә вакытны дөрес итеп бүсәң, бөтенесендә эшләргә була. Аны өйгә дә бүләсе, эшкә дә бүләсе. Мин булайда дини белем бирергә бик яратам. Кеше белгәч, ул бөтен авылыбыз динне була инде. Бәхетле буласың, матур яшисең, ул дин начарга өйрәтми. Ашарыңа бар, өстен бөтен булу гына аз. Күңел чисталыгы да кирәк. Менә безнең күркәбез әзер. Менә ул кайнатманы матур савытка салып куйдым, чәй эчәргә. Менә бу көн сайын 3-4 кашык капсаң, кыш буе сиңа салкын тими. Моның файдасы бик күп. Бәхетле булу өчен гади бердән дә ям таба белергә кирәк. Рузилә ханым шул шигырьне танып яши. Балаларның иң көтеп алган вакытлары, укуларын бераз онытып, 3 ай дәвамында дәваниләрендә ял итә торган вакытлары килеп җитте. Әти-әниләр дә җиңел сулап куйгандыр, ләкин ашыгырга кирәк түгел. Бала бар өйрәнгәннәрен онытып бетермәс өчен җәйнең бер генә аенда ял итәргә кирәк калганын акыл хезмәте белән үткәрсәң әйбәт. Моның өчен шигырьләр ятлау бик урынлы.
Габдулла Тукай бәхетле бала. Бәхетле шул баладыр. Кайсы дәресенә күңел бирсә, мөгаллимне улуг күрсә, бәйләргә кушканын белсә. Сабакка калмаса соңга, борылмый барса суга, уенга салмаса ихлас. Менә бәхете аның шунда. Кешеләргә итеп шәфкать, үзеннән зурга юл бирсә, бәхетсезләрне кимсетми, яхакланырга кул бирсә. Роберт Мәңнуллин бик әйбәт минем эшләр. Сез торасыз да сорыйсыз, эшләр ничек барасың, ничек барсын? Әйбәт бара, әйбәт бармый карасын. Тик укытучы гына менә куйды бүген икеле. Берне түгел, икене. Бәлки ани ачуланмас. Юк шул, белмим, икеле. Кичә хоккей уйнаганда йыртып кайттым күлмәкне. Шул күлмәктә өчен әле әниемнән эләкте. Бер көнне печи өстенә түктем ялгыш ашымны. Энем белән шаярганда кичә яздым башымны. Аннары бозау чәйнәгән яңа дәреслекне. Кем кушкан аңа чәйнәргә? Шушы дөреслекме? Әллә кәнфит ашаганга сызларга итә тешләр. Шуларны ойламаганда бик әйбәт минем эшләр. Роберт Мәңнуллин, Акбай шулай ди. Акбай белән бик дуслар без. Мин аның телен беләм. Ул үзе дә нәкъ кешечә сөйләшә минем белән. Ул миннән бер ни яшерми. Сиңа бер сер сөйлим ди. Мин бит безнең урамдагы малайларны сөймим ди. Урамга да чыгып булмый. Мине рәнҗетәләр ди. Я миңа таш аталар ди. Я үртәп үтәләр ди. Үртәсеннәр әләйдә. Мин әлегә түзәм ди. Әгәр тагын үртәсәләр, шабуларын үзәм ди. Анда да туктамасалар, аякларын тешлим ди. Алар миңа нишләтәләр, мин дә шуны эшлим ди. Урамга да чыгармыйм ди. Тагын усаллансагыз, әнә үзеннән сорагыз, әгәр ышанмасагыз. Сәгать йөри даң-даң, хәбәр бирә таңнан, бакчага барырга 15 минут калган. Сикереп торды Марат, күрә, эшләр харап, тагын соңга калган. Шул йокыга карап, сәгать йөри кил-кил, тиз бакчага кит. Марат аңа дәшә, тукта, мине көт. Сәгать җырлый динdik. Мин бит туктый белмим. Моннан ары зиң. Миңа карап йөрсин. Табигать кояштан башка, кеше мәхәббәттән башка яши алмый. Җир шарындагы барлык кешеләргә дә бәхетле булып, бу тормышны яратып яшәргә язсын дигән теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Һәм әлбәттә, җәйнең беренче җомгасында күрешербез дип өметләнеп калабыз. Исән-имин булыйк. Саулыгыз.